Николаевка районы Татар Сайман авылында туып үскән. Бүгенге көндә дә шунда гомер кичерүче Марат Хамзи улы Бикмаев 12 март көнне үзенең күркәм 55 яшьлек юбилеен каршы ала. Дип язганнар безнең тапшыруга Иске Кулатка эшчеләр поселогыннан племянницасы Диана, тормыш иптәше Иршат, балалары Динара һәм Миләүшә. Аларның теләкләренә шулай ук абыегыз Мәүлет, апагыз Равилә Саюковлар һәм Алсу гаиләсе белән кушылалар. Улы җанлы, хөрмәткә лаек, ачык йөзле, һәр вакыт киңәшкә, ярдәмгә хәзер кешебез бүген 2 бишле матур юбилеен билгеләп үтә. Лаеклы килеш алган билгеләрен абыебызның без дә дәлилләп, берничә генә сүз аның хакында сөйләп китер идек. Абыебыз, син күп тапкыр беренче булып безгә ярдәмгә килдең. Тормыш иптәшең Рәйсә апага, балаларың Илнар һәм Арысланга олы таяныш, гаиләңдә чын башлык үрнәк әтидәсең. Бар эшкә дә балаларыңны өйрәтеп, алар өчен гомер буе олы үрнәк өлгесе була алдың. Рәйсә апа белән кырган оягызда күпләргә үрнәк гаилә буларак матур гомер сөрәсез. Алда да бу бәхетегез озын еллар буена сузылсын иде. Сиңа шушы бәйрәмеңдә меңнәрчә рәхмәт сүзләре әйтәбез. Син бу якты дөньяда саваплы кешеләрнең берседер. Без сине шиксез хөрмәт итәбез. Олы сөенеч буларак бу матур көнеңә син зур уңышларга ирешеп килеп җиттең. Ярты гасырдан күбрәк узган гомереңдә авыр көннәр дә аз булмады. Тик син һич кенә дә сынмадың, бер генә дә югалып калмадың. Карлыгачтан төнне, сандугачтан көнне сорамыйча эшләдең һәм эшлисең дә. Түзәсең, ялгыз агач кебек сынмыйсың. Озак еллар аның хезмәте урман хуҗалыгында лесник буларак узды. Бүгенге көндә үз алдына эшмәкәр буларак кибеттә хезмәт сөрәләр. Якыныбызны шушы бәйрәме белән шын күңелдән тәбрик итәбез. Аңа ныклы сәламәтлек, гаилә бәхете, тигезлек белән балаларның, оныкларның игелеген күреп, озын гомер итүен телибез. Һәр туар көнгә шатланып, дөнья мәшәкатьләренә артык борчылмыйча, булганына шөкер итеп, иман байлыгы, күңел күтәренкелеге белән яшәргә язсын. Янәшәңдә һәр вакыт яраткан тормыш иптәшең, балаларың, туганнарың, дусларың булсын. Рәхмәт абый, безне һәр чак кайгыртып, безнең белән булышып яшәвең өчен. Без сине хөрмәт итәбез һәм яратабыз. Табигатьнең матур аенда тугангамы, күңелеңдә һәр чак изгелек. Кылган яхшылыгың кире кайтып күрсәң иде үзең игелек. Гомерең матур үссен абый, кайгы-хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман аяз, көләч булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Бар канатлы, бәхет нуры юлдаш булсын, мәхәббәтең мәңге сүнмәсен. Кояш кебек балкып яшә, күңел гөлең мәңге шиңмәсен. Күңел тарта туган якка таба, көтә анда мине туганнар, мунча яккан, капкалары ачык, сагынышып көтеп торганнар. Җыелышык әйдә өстәл куеп, бәйрәмнәрдә, туган көннәрдә, бәхет бит ул бергәләшеп яшәү, туган җирдә, туган илләрдә. Юл төшмәсә шалтыратып алыйк, минем өчен мәңге терәксез. Исән чакта ярдәмләшеп яшик, бер-беребезгә һәр чак кирәкбез. Хәл белешеп, очрашып яшик, без бит кунак фани дөньяда. Бердән булыйк, шулай туганнарым, яшәсәк тә әллә кайларда. Бер бит безнең йөрәк сулышлары, без бер каннан туган балалар, сезнең янда гомерләр узая, төзәлә дә кебек яралар. Рәхәт бит яшәү дөньяларда, туганнарын көтеп торганда, җырлый-җырлый кайтабыз әле без, туган якта алар булганда. Хөрмәтле Марат абый, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алда да бәхетле булып гомер кичерегез. Чираттагы җыр кабат сезнең өчен яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Yılların, ötünler, mazlap sine
gülmüş yüzleri, bәхет шатлык ватып durсын, сөю тулы күзләре, сөю тулы күзләре. Үтсен елларың, үтсеннәр, назлап сине җилләр исеннәр, елларның ашы сагышы сине урап үтсеннәр. Үтсен елларың, үтсеннәр, назлап җилләр сине исеннәр, елларның ашы сагышы сине урап үтсеннәр, сине урап үтсеннәр, сине урап үтсеннәр. Туган көнең белән кутла, кояш сибә нурлары, киләчәктә синең һәр чак балкып торсын юллары, балкып торсын юллары. Үтсен еллар